чираттагы котлау сәламен без иске кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен Яңа Зимница авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Бакиева Фирүзә Рафик кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Марат, балалары Илшат һәм Илнара, Яңа Зимница авылыннан кайнанасы Наилә, кайнатасы Равил Бакиевлар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең яраткан кешебез ишле гаиләдә беренче бала булып дөньяга туа. Бала чактан ук ул авыл җанлы, тормыш җанлы, хезмәт сөючән кыз булып үсә. Олыгайгач яраткан әтиебез белән гаилә корып бик матур яши башлыйлар. Мәхәббәт җимешләре булып без балалары туабыз. Әниебез үз гомерен тулаем гаиләгә багышлады. Көне-төне бар мәхәббәтен безгә бүләк итеп яши ул. Аңа аның өчен олы рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Кызганычка каршы ул бик иртә әтиәнисен югалта. Ләкин аның олы таянышы булып яраткан тормыш иптәше әтиебез була. Кадерле хатыным, туган көнне минем ихлас сөюем хакында яраты сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт сөеклем. Алтыным син минем, иң кадерлем. Сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. 2 балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем бергә яшәүләре улы рәхәт. Ярый әле син баранкәй, өебезнең нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле еллар арты елларны уздырсаң иде. Туган көне бүген әниемнең, күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, алсу нурлы йөзле, күңеле йомшак, йөрәге пак анда. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез, белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Кадерле киленебез Фирүзә, шын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, сиңа ихлас теләкләр юллыйбыз. Улыбыз белән алда да, бүгенгедәй безгә кадер хөрмәт күрсәтеп, балаларыгызның игелекләрен күреп яшәсәгез иде. Саулыгың нык булсын, шатлыклар артканнан артып торсын. Уңышлар берсе артыннан берсе килеп гаиләгезне бәхетле кылсын. Киленебез, котлы булсын гүзәл гомер бәйрәмең. Кабул итеп ал син әле матур теләк бәйләмен. Кызыбыз сыман кадерле, бигрәк якын кешебез. Юбилеең белән котлап тик изгелек телибез. Хөрмәтле Фирүзә Рафиковна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Җиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Озын бормалы юлларда зур таяныш паратлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар.
Язмыш йөрүдә кешене ерак якларга Дөньяларның яме арта пар канатлы чакларда Дөньяларның яме арта пар канатлы чакларда Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар Балкып яшәр өчен кирәк һәр кемгә пар канатлар Фирүзә Рафик кызы Бакиеваны матур гомер тантанасы белән ихластан бүген Яңа Земница авылыннан апасы Фәвзия Богданова, Сызрань шәһәреннән кызы Гүзәлия, кияве Дамир, оныклары Ильяс, Диляра, Мәскәү шәһәреннән кызы Гөлнара, кияве Илдар, оныклары Айдар, Самир котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан сеңелемнең матур туган көнен без ел сайын олы бәйрәм итеп каршылыйбыз. Елда кабатланып килсә дә, бу бәйрәмне барыбер адәм баласы көтеп ала. Уйламый шул ахрысы, һәр яңа бәйрәм әкренләп олыгайтканын. Ләкин сиңа ничә яшьләр генә булса да, син якыныбыз һаман шундый ук матур, актив, тынычлык белмәс, эш сөешән, яшь булып каласың. Рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап, алга таба да алмашынмавыңны теләргә. Шундый ук ачык шат булып кал. Туганлыкны, кардәшлекне белеп яшәвең өчен зур рәхмәт сиңа. Моның әҗер саваплары ике дөнья бәхетенә дә ирештерер үзеңне сеңелебез. Кардәшебезнең бәйрәме, асыл туган көн җитте. Туган авылымнан аңа ялкынлы сәлам китте. Онытмадык бәйрәмеңне. Менә котларга булдык. Теләкләрне сайлаганда зур бер бәхәскә тулдык. Барысы да бар шикелле. Күзләр генә тимәсен. Бәхеткәеңне күпсенеп кайгы җиле исмәсен. Бел, дөньяның бер көнлеген, гомерләр бик тиз үтә. Шуңа күңел кардәшләрнең күрешкәннәрен көтә. Килеп җит туган якларга, рәхәтләнеп утырыйк, күңелдәге эш серләрен бушатышып тутырыйк. Шын күңелдән телибез без, бәхетле бул көн сайын. Күрешергә, очрашырга ешрак тап сеңелем җаен. Ол таңнарың сызылып атсын, сандугачлар сайрасын. Якын дуслар гомер буе гел янәшәңдә барсын. Авыр чакта онытма син, без барлыгын кадерлем. Җаныбызны өзеп бирер хәзер сиңа сеңелем. Котлы булсын һәм мубарак туган көнең Фирүзә. Синең алда бүген галәм тулайым башын ия. Хөрмәтле Фирүзә Рафиковна, юбилейгыз мубарак булсын. Алдагы җыр кабат бары сезнең өчен генә яңгырый. Матур тик син аны күрә белеп яшәсәң, дус туганнар бердәм булып бергәлектә яшәсәң. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Яшәү рәхәт, якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Дуслар кирәк авыр чакта, туган терәк тормышта. Шын дуслыкны, туганлыкны саклап яшик гел бергә. Тормыш матур, яшәү рәхәт, якыннарың булганда, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында.
mezgil qadrlarin kerak bilirga yaqinlaring yana shunda bo'lu o'zi baxt bitol dunyoda turmush matur yashaw rahat yaqinlaring bo'lganida avr shoqda yordam etgan do'stlaring bo'lsa yonida turmush matur yashaw rahat yaqinlaring bo'lganida avr shoqda yordam etgan do'stlaring bo'lsa yonida avr shoqda yordam etgan do'stlaring